Һәр адам баласының туган мизгеленнән соңгы сулышына кадәр тормышы төрле вакыйгалар һәм әйберләр белән бәйле. Яңа туган балага кирәк булган затлардан башлап, соңгы юлга озатыр өчен кәфенлеккә кадәр әйберләрне сез Иске Кулатка районының үзәгендә урнашкан оранжевый кибетендә таба аласыз. Дини киемнәр, ислам дине буенча махсус китаплар, дугалыклар, баш япкыч, түбәтәйләр, замана таләпләреннән калышмыйча мода белән бергә барган яшьләр өчен киемнәр, мендәр, юрган, урын җир кирләре, аяк киемнәре, сумкалар, балалар өчен бихисап төрле уенчаклар, китаплар, махсус канцелярия товарлары. Буларны барысын да сез оранжевый кибетендә таба аласыз. Алда сезне бәйрәм көтә икән. Бүләк эзлисез, димәк сезгә оранжевый кибете кирәк. Балагызның туган көне булмаса үзегезнеке. Матур киемнәр кирәк икән, димәк сезгә оранжевый кибете кирәк. Килми калмагыз, бары тик биредә. Сезне позитив кәеф, киң күңелле сатучылар һәм сыйфатлы әйберләр арзан хакка көтә. Оранжевый арзан хакка кояшлы кәеф тарата.